Иртә белән тәрәзәдән карадым да, Чын әкият күрдем авыл урамында. Аклык иңгән бар җиһанга Хайран калдым, гүя җәннәт тора минем күз алдымда. Тып-тын һава, өф иткән дә җил юк анда, Бу дөньяны кем соң төргән шулай акка? Рәшәткәләр ак кәпәчләр кигән кебек, Агачларның күренмидер очы хәтта. Кышның әле ак күлмәкле матур чагы, Карларның да яуган бүген иң-иң агы. Сүз табалмыйм бу мизгелне аңлатырга, Табигатьнең иң соклангыч нәфис чагы. Җем-җем итә, гүя бәллүр алмагачлар, Кагылырга кыймый хатта песнәк, кошлар. Ярый әле безнең илдә Шундый кыш бар. Җылы якта бу хозурлык булмый, дуслар.